Исәннәрмесез, ТНВда адымнар вакыты җитте. Бу атнаның төп вакыйгалары һәм аларга анализ. Студияда Айзат Шаймарданов һәм башлыйбыз. Коронавирус Мәскәүдән төбәкләргә, Казаннан районнарга тарала. Соңгы ай безгә нәрсә бирде һәм майдан нәрсә көтәсе? Мы видим, что увеличивается число случаев, связанных с контактным путем передачи. Татарстанда эшсез калучылар арта. Авыл хуҗалыгында бүген үк кемне алырга әзерләр? Шәһәр кешесе анда кайтачакмы? Без сезонлы эшкә тотына алыр идек. Өйдә утырырга теләмәдек. Менә сезгә авыручыларның 2 тапкырга артуы. Режим саклыйбызмы, битарафлыкмы? Bu атнада да шәһәр урамнарында кешеләр дә, машиналар да күп иде. Татар телевидениесенең алтын тавышы һәм иң тыйнак дикторына 80 яшь. Рөстәм абый Нәбиуллинны сагынган идегезме? 28 ел экранда эшләү дәверендә миңа түзгән тамашачыларыма рәхмәт. Узы баручы атна чын-чынлап бурылыш атнасы булды. Һәм бер дә яхшы якка түгел. 7 көн эчендә Россиядә авыручылар саны 2-3 тапкырга артты. Бер атна элек 13 мең ярым кеше йоктырган дип саналса, бүген инде 37 меңгә якынлашты. Татарстанда да авыручылар күбәя. Бер атна эчендә 73-тән 160-ка җитте. Авыручыларның 25-е терелде. Россиядә 3057 кеше сауыкты. Шулай итеп, Татарстан пандемияның яңа дәверенә аяк баса кебек. Моңа кадәр март аенда коронавирус белән авыручылар нигездә чит илдән йоктырып кайтучылар булса, бүген инде бөтенләй башка хәл. Хәзер авыручылар белән якыннан аралашып йоктыручылар күпчелекне тәшкил итә. Бу атнада коронавирус республика районнарында да күпләп ачыклана башлады. Хәтта Теләче, Балтач, Саба кебек авыл тормышы белән яшәүче районнарга да килеп җитте ул. Татарстанда хәзер фаразлар ясый башладылар. Эпидемияның югары ноктасы май азагында булырга мөмкин. Innastage ширкәте берничә төрле сценарий тәкъдим итте. Алар коронавирус таралган 10 илне сайлап алып, шуның нигезендә Татарстан өчен фаразлар ясый. Иң уңайы үзебезнең ел. Ул очракта май азагында коронавирус йоктыручылар саны 26 меңгә җитәчәк, иң начары Италия юлыннан китү. Бу очракта 23 майда авыручылар инде 350 мең булачак, көненә 200 кеше үләчәк. Уйлап карасаң, бер фараз икенчесеннән куркынычрак. Бу санарга салкын акыл белән карарга кирәк. Татарстан хакимияте, президент командасы шулай эш итә. Хәзер бар игътибар, бөтен көч тә сәламәтлек саклау өлкәсенә бирелгән. Безнең медицина коронавируска никадәр каршы торырга әзер. Антитәнчекләргә тестларны Татарстанда кайчан үткәрергә мөмкин булачак? Гөлнар Сайфетдинова дәвам итә. Бу атнада республикада коронавирус йоктыручылар узган атна ахырына булган саннар белән чагыштырганда 2 артты. Авыру күбрәк тарала башлады. Казанда 1000нән артык урын, 2 госпиталь әзерләнде. Көрәшнең алгы сызыгында башыннан алып инфекцион авырулар хастаханасы торса, аңа өстәп республика клиник хастаханасының травма үзәге вакытлыча госпитальгә әйләнде. Ул иң авыр хәлдәгеләрне кабул итәргә җиһазландырылган. 60 яшьтән өлкәннәрне шушында алып киләчәкләр. COVID-19 диагнозы расланганнарны шәһәрнең 7-нче клиник хастаханасында да дәвалыйлар. Биредә моның өчен аерым корпус бүленгән. Всего в республике для приема пациентов COVID-19 готовы 26 лечебных учреждений на 3049 коек. Я очень надеюсь, что эти койки нам не понадобятся. Яхшыга өметләнеп, начар хәлгә әзерләнә бүген республика. Өстәмә урыннар булдырыла, ИВЛ җиһазларының яңа партиясын көтәләр. Эпидемияның үсеш темпы көненә 15%. Географиясы киңәя. Коронавирус районнарга тарала. Теләче, Мамадыш, Лаеш, Буа, Тәтеш, Азнакай, Саба, Балтач, барлыгы 17 район һәм шәһәрдә. Вся республика поделена на 5 округов. Республика шартлыча 5 округка бүленде. Үзәкләре Казан, Ярчаллы, Түбәнкама, Әлмәт һәм Чистайда. Әгәр кеше авырып китә икән, аны зонасына карап, шундагы хастаханәләргә китерәчәкләр. Ковид кына түгел, пневмонияның авыр төре белән авыручылар да күп профильле клиникаларга эләгергә тиеш. Шундый зоналарның берсе Ярчаллы. Мондагы 3 медицина учреждениесендә бүген 440 өстәмә урын бар. Ветераннар госпиталендә үзгәртеп коралар. Палаталарның күбесенә кислород бирү җайланмалары куела. Вот кислородные вот как раз трубки идут вот в лотках и подача кислорода для этих аппаратов. Үпкәнең ясалма эшләтү аппаратлары да алынган. Киләсе атнага госпиталь әзер булырга тиеш. Татарстанның гомуми әзерлеге турында Рөстәм Миңнеханов бу җомгада Владимир Путинга җиткерде. Россия президенты видеоэлемтәш алып кергән киңәшмә барышында. Хастаханәдә урыннарның яртысы ИВЛ аппаратлары белән тәэмин ителгән. 4000 медицина хезмәткәре махсус әзерлек уза. На данный момент задействованы 12 госпиталей, почти на 1400 коек. Остальные мы можем развернуть в течение нескольких часов по мере потребности.
Диагностика новой коронавирусной инфекции осуществляется в 10 лабораториях, в том числе одна лаборатория частная. Бу атнада Роспотребнадзор вирус белән бер ай көрәшүнең нәтиҗәсен игълан итте. Коронавируслыларның яртысында авыру билгеләре сизелми. Алар карантинда өйдә даими медицина күзәтүендә. Хәлләре начарайган чиракта хастаханәгә озатыла. Мартта читтән кайтканнар гына чирләсә, апрельдә авыру алар белән аралашкан кешеләрдә күзәтелә башлады. Мондый очраклар гаиләләрдә һәм кечкенә коллективларда табыла. Ширне шул рәвешле йоктыру кешедә авыру симптомнарын күренмәү йогынтысында артты. 144 очракның 56-сында пациентта авыру билгеләре бөтенләй беленми. Апрельдә коронавирус Мәскәү, Санкт-Петербургтан кайтучыларда табылды. 27 кешедә. Шуның белән бәйле бу атнадан әлеге шәһәрләрдән кайтканнарны да 2 атналык мәҗбүри карантинга җибәрә башладылар. За последние сутки 200. Соңгы тәүлектә 200 кешегә республика баш санитар табибының өйдә утырырга дигән карары тапшырылды. Алар 2 атна карантинда булырга тиеш. Пәнҗешәмбе төнендә Казанга Таиландтан туристлар кайтып төште. Алар самолетта ук тикшерелә. Соңыннан гына Ливадия шифаханәсенә озаталар. 2 атна карантинга. Барлыгы 111 кеше, шуларның 17се балалар. Туристлар Татарстаннан гына түгел, Самара, Пермь, Киров, Пенза, Калугдан. Ежедневный осмотр доктора. Аларны көнгә 2 мәртәбә табиблар тикшерә, тән температураларында үлчәп торалар. Шунда ук документлар тутырыла. Самочувствие нормальное. Үземне яхшы хис итәм, барыбыз да сәламәт, беребез дә ютәлләми, монда яхшы гына килеп урнаштык. Табиблардан тыш шифахана хезмәткәрләре дә кунаклар белән даими элемтәдә. Үзләрен ничек хис итәләр, ашау-эчү, яшәү шартлары барысы да игътибар үзәгендә. Завтрак, обед, ужин 3 тапкыр. Безгә барлар китереп бирәләр. Без аннан соң үзебез монда рызлар айтабыз телешкә белән. Ялар үзләрен без ишек шакыйбыз, алар үзләре чыгып алалар. Посудага одноразовый пакетка салалар, ишек төбенә куялар, без аннан соң җыеп ташлыйбыз. Җомга көнгә булган мәгълүмат буенча республикада 28 меңнән артык кеше коронавируска тикшерелгән. Апрель ахырында Татарстанда COVID-19га каршы иммунитет тесты барлыкка килергә тиеш. Вот. Анализов. Антитәнчекләр анализын кертү 110% ышаныч белән әйтү мөмкинлеген бирә. Әлеге система буенча кешедән кан алына, плазмасы тикшерелә. Антитәнчекләр күп икән, димәк кеше инде авырган, андый плазманы вируслы кешене дәвалаганда файдаланырга мөмкин. Татарстан коронавирус таралуының иң югары ноктасына җитмәгән әле, аның төгәл вакытын киләсе 2-3 атна хәл итәчәк ди министр. Ул арада аерым бер компанияләр математик модель булдырып фаразларын тәкъдим итә. Коронавирус иң күп таралачак чор май уртасы, авырулар саны 13 меңнән артмаска тиеш. Пандемия вакытында Татарстанны көтә торган иң уңай фараз бу. Получили, что пик. Россиядә коронавирус таралуының иң югары ноктасы 13 майга туры килер дип исәпләдек. Бу чорда бер үк вакытта якынча 250-260 мең кеше авыраячак. Татарстан турында сөйләсәк, 24-25 мең кеше. Әмма бездә ул соңрак 27 майларда күзәтелер дип көтелә. Әмма вакыйгалар башка юнәлеш алырга да мөмкин. Әйтик, Италиядәге сыман андый очракта вирусны республиканың 350 мең кешесе йоктыра ала. Германия тәҗрибәсен исәпкә алсак, авыручылар саны 88 меңнән артык, югары ноктасы 26 майда. Әгәр дә вазгыять иң начар юл белән дәвам итсә, ковидтан көн саен 200 кеше үләргә мөмкин. Хәзерге вазгыять 2 атналык кертелгән чараларның нәтиҗәсе. Димәк, һәр чикләү вирусның таралу юлын үзгәртә, я киметә, я арттыра. Гөлназ Сайфетдинова, Рәнзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Атнаның тагын бер яңалыгы Россия күләмендә авыру хәзер төбәкләргә тарала. Бу атнада коронавирус теркәлмәгән субъект калмады. Бүген Рөстәм Миңнеханов иртәнге киңәшмә вакытында Татарстан халкына кабат мөрәҗәгать итте. Әлегә чикләүләрне ала алмыйбыз. Барысы да сезнең сәламәтлекне саклау өчен эшләнә, диде ул. Без үзебезгә карата таләпчәнрәк булган саен авыруны да җайлырак узу мөмкинлеге арта. Димәк, изоляцияны сакларга кирәк. Татарстан хакимияте керткән чикләүләрне республика халкы аңлап һәм салкын акыл белән кабул итәме? Алия Хайретдинова бу атнада өйдә утыру күрсәткечләрен анализлап, авыру теркәлгән очраклар белән изоляция индексы арасындагы бәйлелекне эзләде. Республикада өйдә утыру режимы дәвам итүгә карамастан, бу атнада да шәһәр урамнарында кешеләр дә, машиналар да күп иде. Менә без хәзер Залесный урамында басып торабыз. Күргәнегезчә, машиналар ташкын булып агыла. Шимбә, ял көне үзеңне саклау режимы димәссең дә. Полиция, Росгвардия хезмәткәрләре атна дәвамында көчәйтелгән составта эшли. Шәһәргә керергә, чыгарга рөхсәт бирә торган белешмәне яки СМС аша килгән кодны сорыйлар. Бу атнада 937 мең кеше тикшерелә. 400-дән артык беркетмә төзелә. Халыкның шулай чагыштырмача күп булуын Россия исемлегенә кергән икътисади яктан мөһим предприятиеләрнең эшләве белән бәйләп аңлаталар.
Кешенең өйдә утырмавын Яндекс тәүлек сайын игълан итә торган үз изоляция индексы да раслый. Дүшәмбе көнне Казанда күрсәткеч нибары 2,7 балл иде. Яршаллыда бу сан 2,6 балл тирәсендә торды. Түбән Камада хәл чагыштырмача яхшырак. Чәршәмбе көнне урамнарда кеше тагын да күбәйде. Кайбер шәһәрләрдә изоляция индексы 2 баллга калды. Һәм нәкъ менә шундый көннәрдә районнарда коронавирус йоктыручылар саны сизелерлек артты да. Әйтик, Яршаллыда бер юлы 4, Биектауда 5 очрак теркәлде. Шул ук вакытта соңгы 5 көн эчендә республикада коронавирус йоктыручылар саны да 2 тапкырга артты. Әлеге саннар әлбәттә бер-берсенә турыдан-туры бәйле дип әйтеп булмый. Шунысы хак, үз изоляция индексы сон өчен түгел бит. Ул үзебезнең сәламәтлегебез өчен. Алия Хайретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Коронавирусның икътисади кризиска китерәчәген фаразларга да кирәкми, ул башланды инде. Эшмәкәрләрнең креме юк һәм нәтиҗәдә эшсезләр арта. Соңгы 2 айда республикада андыйларның саны 4000-гә җиткән. Бер атна эчендә бу исемлеккә тагын 900 кеше өстәлде. Нәтиҗәдә 14000-гә якын эшсез теркәлде. Дөрес, бер өлеше аларның эш тапкан, ләкин проблема кискенләшә. Шул вакытта эш эзләүчеләр өчен Татарстанда 37 меңнән артык тәкъдим бар. Бу атнада Рөстәм Миннеханов мәшгульлек үзәгенә килеп, эшсез калучылар белән дә онлайн аралашты. Булган вакансияләрне дә карады. Хәзер эшсезлек буенча пособиенең күләме 12 мең сумнан артыграк. Наша задача, чтобы без никакой бюрократии быстро, оперативно все эти вопросы решить. Сделаем все, чтобы как-то помочь тем людям, которые оказались в сложной жизненной ситуации. Гадәти булмаган хәл, гадәти булмаган карарлар таләп итә, һәм алар бар да. Шуларның берсе эшен югалткан шәһәр халкын район җиренә эшкә урнаштыру. Авыл хуҗалыгы министрлыгы авылга эшкә дигән проект башлады. Бүген авылларда кадрлар кытлыгы зур, әле бер ай элек кенә монда 400 урынга кеше кирәк булса, хәзер 650 хезмәткәр эзлиләр. Бу проектның 2 уңай ягы бар. Беренчедән, авыл хуҗалыгы оешмасын сезонлы эш чорында эшче куллар белән тәэмин итү, икенчедән, эшсез калган кешене тормыш итәрлек кенә булса да акча эшләрлек урынга урнаштыру. Кайсы профессия вәкилләре авылда эш эзли башлаган иде. Гомумән, шәһәр халкы авылга кайтырга җыенамы? Рания Абдрахманова бүген шәһәрдән авылга юл салды. Туризм жабылгач, без өйдә утырабыз. Мин яңа программалар өйрәнәм. Соңгы 10 елда Эльмира Гәрәева туризм тармагында эшләгән. Коронавирус таралу аркасында ил шикләре ябылу бизнесына шактый зыян китерә. Ул бүген эшсез, димәк, акчасыз да. 23 марттан безне жаптылар. Эш юк. Без сезонлы эшкә тотыналар идек. Җиләкләр җыярга, яшелчә җыеп барга инде шунда. Әлегә башка эш эзләү белән мәшгульләр. WhatsApp'та үз төркемнәре бар. Анда 30лап хезмәткәр. Барысы да өйдә утыра. Пережили мы не один кризис, но такого еще, конечно, у нас не было. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының авылга эшкә чакыруына Татьяна Чмиртов була. Хезмәттәшләренә дә хәбәр итә. Нам нужна работа такая. Безгә эшнең сезонлы булуы кирәк. Коллектив белән министрлыкка мөрәҗәгать иттек. Бездә нигездә хатын-кызлар эшли. Шуңа теплица, үсемлекчелек тармагында хезмәт итәр идек. Коронавирус аркасында эшсез калучыларның күбесе хезмәт күрсәтү өлкәсе хезмәткәрләре. Алар меңләгән. Әмма бер ишек ябылганда икенчесе ачыла икәнне тиз арада аңлап алучылар да бар. Наталья Шавловская әле бер ай элек кенә ресторанда эшләгән, кассир булып. Хәзер оешма ябык, бу атнада ул үрдәк ите җитештерүче предприятиегә эшкә чыга. Работа мне в нашей компании нравится. Бу оешмада эшләү ошый, тотрыклы булу җәлеп итте, лаеклы хезмәт хакы тәкъдим иттеләр. Предприятие Лоеш районында урнашкан. Монда үрдәк, каз, ат ите эшкәртәләр, камыр ризыклары пешерәләр. 100дән артык кеше эшли. Хезмәткәрләрнең күбесе Казаннан. Бер ай элек дуслар аркылы белдем, монда эшкә алалар. Безне вакыты иртә, көн саен иртә белән алып китә, кич белән алып кайта. Эшсез калучылар өчен монда тагын берничә вакансия бар. Эшче куллар таләп ителгән вазифаларның берсе пилмән бүгүче предприятиедә бүген шундый эш хезмәткәре эшли, тагын 5 кирәк диләр. Моның өчен бернинди махсус белем дә таләп ителми, барлык технологияләрне үзләре үк өйрәтәләр. Карантин вакытына без 60 яшьтән өлкән хезмәткәрләребезне өйгә ялга җибәрдек. Хезмәт хакын сакландырдык. Алар өчен шуңа күрә алар урынына вакытлыча хезмәткәрләр дә бик кирәк. Хезмәт хакы күпме эшлисең, шуңа карыйм. Уртача 30 мең сум. Если лепчица пельмени, например. Пельмен бөгүчеләр мисал өчен кул белән эшли. Акчаны күбрәк алыйм дисәң, пельменне дә күбрәк бөгәргә кирәк. Килосына 60 сум түләнә. Бер сменага 45 килограмм бөгүчеләр дә бар.
Бу 2000 сумнан артык дигән сүз. Мы их выселили 10 дней назад. Һәм эш тәкъдим итүче оешмалар Татарстанда бик күп. Менә Әлмәт районындагысы. Бу хуҗалыкта яшелчә һәм җиләк җимеш үстерәләр. Әлегә кәбестә чәчелгән, берәр атнадан Пекин кәбестәсе, чәчәк кәбестәсе, брокколига тотынырга җыеналар. У нас будет очень Җәй ахырында яшелчәләр уңышын җыю чорына һәр вакыт эшче куллар кирәк. 2 атнадан җиләк утыртырга җыенабыз. Анда да 15ләп эшчесез булмый. Хезмәт сөйгән кешеләр килсен иде. Авыл хуҗалыгы ул авыр тармак. Монысы Биектау районы, монда агроном, мал табибы, механизаторларга ихтыяҗ бар. Хуҗалык терлекчелек, кошчылык белән шөгыльләнә. 1000 баштан артык бүген терлегебез бар. 25 кеше эшли менә фирмада безнең. Механизаторларның эше тракторда инде основной. Тракторда шоферлар белән чыгабыз положениедән туры. Хуҗалык Казанга якын, шуңа юлда йөрү өчен эш машинасы каралган. Әлеге мөмкинлекләрдән файдаланучылар бар инде. Ильяс Җәләлетдинов Казаннан килеп эшли. Мен үзем хәтта бу Казанда торсам да, монда килеп эшлим. Бу хозяйствода миңа машина бирделәр, заправка. Безнең ватан хуҗалыгы бик район эчендә аякта нык басып тора торган таза хуҗалыклардан санала. Фермаларда условиялар тудырылган, эшләү рәхәт. Татарстан авыл хуҗалыгына нигездә механизатор, тракторчы, слесарь, көтүчеләр кирәк. Икътисадчы, хисапчы кебек вазифалар да бар. Шуңа бу атнада авыл хуҗалыгы министрлыгы пандемиядан эшсез калучыларны авылларга урнаштыру эшенә алынды да. Халык куркмаска тиеш. Эш җитәрлек. Бүгенге көнгә менә 3 көн эчендә 300дән артык безгә гариза килде шәһәрләр тарафыннан. Һәм аларга без бүгенге көндә 600дән артык эш урыннары тәкъдим итә алабыз. Әлегә бу эшне оештыралар гына. Эш тәкъдим итүче һәм эш эзләүчеләр белән онлайн киңәшмәләр уздырганнар. Шәһәр халкы кызганычка каршы авылда эшне күпчелек ул барып җиләк ашап, һаваның өчен акча алу дип аңларга мөмкин. Без бу җитди караш белән монарга карарга кирәк һәм анда җаваплылык та бар. Агачны яфрак, кешене хезмәт бизи. Коронавируска бәйле вәзгыять авылдан ерак булган шәһәр кешеләрен авылга, җиргә якынайта. Күз курыкса да, кул эшли ул. Рания Абдрахманова, Алмаз Зияддинов, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Коронавирус таралса да Татарстанда язгы кыр эшләре үз вакыты белән бара. Бүгенгә республиканың 6 районыннан кала. Бу төньяк районнар чәчүгә кирештеләр. Инде план 5%га үтәлгән. Чагыштыру өчен былтыр шушы чорда әлеге күрсәткеч 0,5% кына була. Рөстәм Миннеханов районнардагы язгы кыр эшләре белән дә танышты. Әлмәттә җир кешеләренең хәлләрен белде. Монда барлык санитар таләпләрне үтәп эшлиләр. Президент Әлкидә дә булды. Хузангай хуҗалыгында инде арпа чәчәләр. Яңа атнада яңгырлар туктагач эшнең төп өлеше башланачак. Ул сөйли башласа, бөтен халык эшен ташлап телевизор экраны янына килә. Бу ярты гасыр элек тә шулай иде, хәзер дә. Бүген без аның үзен телевизор каршына чакырабыз. 19 апрельдә атаклы диктор, Россия һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рөстәм Хөснулла улы Нәбиуллинның олы юбилее. Аңа 80 яшь тула. Ярты гасыр Казан телевидениесендә шуларның 30 елын диктор булып эшли ул. Хәзер дә ТВ-дан аерылмады. ТНВ-да хезмәт куя. Ул тапшырулар төшерүче төркемнәрнең урыннарга чыгып китүеннән алып әйләнеп кайтуына кадәр барысында оештыручы логистыбыз. Безнең бәхеткә тамашачылар шатлыгына быелдан татарлар тапшыруында ТССРның 100 еллыгына багышланган сәхифәне алып бара башлады. Һәр барчабызга остаз, татар телен иң камил белүче дә, кирәкле җирдә безгә нутык укучы да, гөлләр үстерүче нечкә күңелле кеше дә ул. Әмма аның иң төп сыйфаты тыйнаклык. Шуңа да үзе интервью бирергә яратмый. Ә без сөйләми булдыра алмыйбыз. Рөстәм абай, алдагы репортажыбыз сезнең өчен. Һәркемнең тормышында киңәшчесе үз таянышы була. Бәрхәттә йомшак тавышы, сөйкемле йөзе, бер күргәч күңелләргә гомерлеккә кирип кала торган елмаюы. Рөстәм абый Нәбиуллин меңләгән тамашачыны үзенә шулай карата. Башта мөлаемлеге белән, аннары профессиональ яктан. Ул һәр вакытта үз өстендә эшләүеңне, үзеңнең репертуарыңны ай сайын, бәйрәм, вакыйга сайын байыту, яңартуны таләп итә. Мен телевидениедә 10 яшьтә килдем эшләргә. Ул чакта ул инде йолдызы. Һәм аны бөтен республика яратадыр. Мәхәббәт хатлары киләдер янда тоннлап аның исеменә. Чөнки ул әлбәттә бик матур кеше үзе, менә кыяфәте дә матур, татар теле матур, акыллы да, талантлы да. Менә бөтен яхшы яклар җыелган анда. Ул менә хәзер дә безнең өчен бер бриллиант кебек, беләсезме? Сәяси тапшыру булсынмы, ул яңалыклармы, музыкаль, балалар өченме, Рөстәм абый алып бармаган тапшыру юк. Атаклы рәссам Бакый Урманчыдан интервью алып калучы да ул.
Әле сыныннан башка папкагызда бик күп төрле вариантлар бар. Аның сәбәбе. Иҗат юлы Лениногорскида башлана. Ул безнең як яңалыкларын алып бара. Казан телевидение студиясенә диктор булып 1968 елның мартында килә. Озак та үтми Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең программалар дирекциясен җитәкли башлый. Диктор легенда. Человек, который мог вести любые программы на любую тему. Сейчас приходилось нам обращаться вообще за помощью. Ну, как всегда, последний момент, последнюю секунду. Прибегали к нему. Но, естественно, он говорил, ёп, поздно, нет, ничего. Но ни разу никогда мы не ушли, не решив проблему. Республика телевидение тарихы үсешендә иң катлаулы вакыт төсле телевидениега күчү булды. Бу инженер техникларның гына түгел, студияның иҗат төркемнәреннән дә зур җаваплылык, әзерлек таләп итте. Рөстәм абый кеше хезмәтенә хөрмәт белән карарга күнеккән. Моны аның белән озак еллар эшләгән хезмәттәшләре раслый. Видеооператор Тахир Хәсәнов 73 елда ут куючы булып килгәндә Рөстәм Нәбиуллин инде ТАССРның танылган дикторы була. Беренче күргәчә мин башта теге телевизорда күргәннән соң монда килгәчтен, о, нинди матур кеше икән бу дип. Ут куябыз инде. Ут куйганда ул безне бик каты өйрәтмидер. Башкалар әйткән можлар инде теге. Миңа моннанрак куй, моннанрак чертегендә ул инде күрәдер инде безнең эшләүне. Үздә сизә бит инде. Эх, әле минем шундый хыялым бар дип әйтергә туры килсә, нәрсә булыр иде ул? Ул вакытта без дүрт бөртек идек. Бөтен тапшыру алып бара торган, аннан 6 булды. Алар Татарстан телевидениесенең беренче буыны була. 5 буын өчен Рөстәм абый остаз булып кына калмый, хәзер дә көн саен эшкә ашыга. Бу елдан кабат эфирга чыкты. Татарлар тапшыруында ТАССРның 100 еллыгына багышланган махсус сәхифә алып бара башлады. Карагыз әле, бер дә үзгәрмәгән бит. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә шушы студияны без аның белән студия иттереп, без шушы бүлмәне сайлап алдык. Чөнки монда нәкъ менә ул эшләгән вакыттагы әйберләр, магнитофоннар, микрофоннар һәрберсе. Шушы техника арасында шундый ук микрофон булырга тиеш диде. Һәм инде бернинди суфлер кирәк түгел. Мин ничек элек эшләгәнмен, нәкъ шулай эшлим диде. Беркем белми, әмма Рөстәм Нәбиуллинны кабат экранга чыгару өчен 15 ел вакыт кирәк була. Тапшыру алып барга гына түгел, үзеннән интервью алу да мөмкин түгел. Менә шундый үтә тыйнак шәхесләрнең берсе. Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре исемен алгач кына сирәк интервьюларның берсен бирә. 28 ел экранда эшләү дәврендә миңа түзгән тамашачыларыма рәхмәт. Ничек бар шулай кабул иткәннәр, түзгәннәр. Осы бер. Инде гомер буе сөйләп торган кеше хәзер үзем таңлыйм. Үзе тыйнак, әмма дуслары, хезмәттәшләре аның турында сөйләп туя алмый. Бер сүз белән әйтеп була. Тыйнак. Ул менә шундый тыйнак кеше. Рөстәм Нәбиуллинның аның да үзенең шул бүгенге заманада фанаты дип әйтәләр инде. Шул фанат кеше булган инде. Бер заман аларның ниндидер бер ашыгыч эше булган иләрендә. Шул вакытта экраннан Рөстәм чыкмасмы? Бу хатын бөтен эшен ташлап диванга утырып, авыз ачып Рөстәмне карап утыра. Аның ире карап торды да, килгән дә ди, телевизорны күтәргән дә, тәрәзәдән атып та бәргән ди. Аны Евгений Кочергин, Ангелина Вовк, Анна Шатилова кебек атаклы дикторлар белән бер дәрәҗәгә куялар. Хәт менә шушы 3 дикторның хәзер үк бүген үк менә эфирга чыгарып утыр. Алар әле бүген дә теге сафта дигән кебек. Менә мин Рөстәм абыйны шушы дикторлар белән чагыштыра алам. Рөстәм абый да әле ул теге җегетләр шикелле күреп торасыз, теге чәчләре аппак булса да шундый матур ак булып агарган. Аның күңеле дә менә шушы аппак чәчләре кебек аппак дип беләм мин аның. Ул шулай ук безнең каналның журналистлары, тапшыру авторлары материалларны төшерү урыннарына вакытында барып җитсен өчен барлык логистиканы булдыручы алыштыргысыз кеше. Заманында студияның җитештерү бүлегендә җитәкли. До Набиуллина работало 3-4 человека, и ни один из них не смог проработать долго. Это умение находить общий язык с людьми, я об этом уже говорил, дало ему возможность оставаться нужным студии, оставаться нужным компании до 80 лет. Ул бик сабыр кеше. Ул әкрен генә бөтен нәрсәне җайлап аңлатып бирә.
Ул хәтта кисәтү ясаганда да нумалай шулай булмый бит инде дип матур гына иттереп әйтә белә. Тайсырга 100 еллык рубрикасын алып барасыз. Һәм бу рубрика чыккачтан безнең тамашачылардан бик күп шалтыратулар килде, теләкләр килде, һәм инде яшьләр дә какой милый, какой хорошенький дяденька дип безгә менә шундый үзләренең теләкләрен җиткерәләр иде. Үзеңә кирәкле темаларны барлап, өйрәнеп куюың була. Шул кадрлар тагын ниндидер мәсьәлә алдына китереп куя. Заңа һәр вакыт киңәшләр сорыйбыз, ул безгә ярдәм итә. Аннары соң Рөстәм абый ул безнең гөлләр ярата. Аның бүлмәсенә керсәң, ямь-яшел, ел әйләнәсендә чәчәккә атып утыра аның гөлләре. Аны якыннан белгән кешеләр Рөстәм абыйның фатуга төшәргә яратуын яшерми. Кадрларына эләгү генә түгел, иңгә иң хезмәт кую безнең өчен зур бәхет. Татар журналистикасын, алып баручының культурасын күтәргән кеше, һәм ул әлбәттә безнең өчен дә бик кыйммәтле шәхес бүгендә, чөнки без аннан өйрәнәбез. Телне, алып баручының манераларының һәм акыллы булырга, сөйкемле булырга чын күңелдән бу зур бәйрәме белән котлыйм. Әле бер теләк исән сау булсын. Оставаться таким же энергичным, также любить телевидение, как умеет только он. Саулык, сәламәтлек сезгә. Уңышлар телим, бәхетле картлык телим. Сине юбилеең белән, туган көнең белән чын күңелдән котлыйм. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Адамнар бу атнаны шулай тамамлый. Өйдә утырыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.